безнең Биектау районында, район мәдәният йортында зур мәдәни чара. Ул да булса, төп нигезле туган йортка багышланган туган нигез, туган йорт дигән чара. Бу бик тә кирәкле, бик тә мәгънәле чараны безнең районыбыз быелгы елда башлангыч итеп үз эшенә кабул итеп ала. Һәм әгәр дә бүгенге очрашудан соң сездә яңа фикерләр туса, сездә яңа үзегезнең гаиләләрегезнең дә шулай район сәхнәсендә чыгып күрсәтергә теләгегез булса, рәхим итәрсез һәм без аны дәвамлы эш итеп шунда кабул итеп китәрбез. Ә бүгенге бу үткәреләсе чара Биектау муниципаль районы башкарма комитеты һәм Аккалпак оешмасы белән берлектә үтә. Шулай итеп, каршылыгыз район сәхнәсендә бүген туган нигез, туган йорт дигән бәйге. Чарабызга керешеп киткәнче, хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле тамашачыларыбыз, кичкенә генә бер котлау белән дә башлап җибәрәсебез килә. Бүген шушы минутларда, шушы сәгатьләрдә Усал мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшләүче Райла ханымның түгәрәк датлы туган көне. Хөрмәтле Райла ханым, рәхим итеп сәхнәгә менегез әле. Язгы матур табигатьнең матур бер мизгелләрендә дөньяга килгән Райла ханым дөрестән дә чын табигать баласы булып, чын мәдәният хезмәткәре булырга лаек булган кеше, шәхес. Һәм әлбәттә иң беренче котлавыбызны Райла ханым, ихлас күңелебездән сезне шушы түгәрәк датлы туган көнегез белән тәбрик итәбез. Сезгә зур иҗат уңышлары телибез, сезгә бәхет телибез, сезгә шатлык телибез. Гел дә шулай менә минем каршымда булган елмаеп басып торган кебек, һәр вакытны елмаеп, кешеләрнең күңелен күреп, матур итеп яшәргә, дәртле, матур, чыңылдап торган тавышларың белән халык күңелен җиңеләйтеп яшәргә дәрт көч истәсәң иде. Рәхмәт сезгә, мин мондай нәрсә көтмәгән идем, ялгыш кына килеп эләктем инде монда. Сәхнәгә килмәгәндә гафу итәсез. Бик зур рәхмәт сезгә, игътибарыгыз өчен. Бик зур рәхмәт. Шулай зур хөрмәт. Хәзер без эшебезне дәвам итәбез. Әйтергә дип торам. Барчагызны да җомга көнне Усат мәдәният йортына кичке сәгать 6-га үземнең иҗади кичәне чакырам. Рәхим итегез. Рәхмәт, килегез аллабыз. Нигез ул? Буынны буынга бәйләүче мәңгелек чылбыр. Кеше читкә китәргә, иен күчерергә, телен алмаштырырга мөмкин. Тик нигезне читкә дә алып китеп булмый, башка җиргә дә күчерә алмыйсың. Йорт нигезе, ул милләт нигезе. Менә бүгенге чарабызны шушындый җөмләләрдән тикмәгәгә башламадым. Дөрестән дә бу акыллы сүзләрне язучы халык шагыйре Фәнис Яруллин бик дөрес әйткән. Нигез бит әле ул. Ул гаилә бәхете дә, ул халыкның тазалыгы да, ул милләтнең йөзе дә, милләтнең арулыгы да, милләтнең татлыгы да. Бик матур тормышта яшибез. Көн сайын яңалыклар килеп тора. Ләкин шул вакытта, шуның белән бергә без үзебезнең үткәнебезне дә, гореф-гадәтләребезне, йолаларыбызны да онытып торырга тиеш түгелбез. Без моңар салкын карарга тиеш түгелбез. Чөнки нигез адәм баласын шушы бакый дөньяга китергән нигез бит инде ул. Шул максаттан чыгып бүген шушындый зур чара була. Туган авыл, туган йорт, туган нигез. Аның киләчәге безнең кулларда. Нәсел шәҗәрәсенең дәвам итүен теләсәгез, ата-бабаларыбызның эшен дәвам итәргә, авылны, туган нигезне сакларга кирәк, хөрмәтле тамашачылар. Хәзер сүзнең иң беренче сүзне чыгыш ясар өчен бирелә Алат авыл җирлегеннән килгән безнең гаиләләргә. Рәхим итегез, Алатлылар, сүз сезгә.
Nihayet kişi olumuzda ilene. Güzel gelinçlerimiz. Subhanallah. Ey gımırlar. Ni arada yaşlık uzgan da, ni arada balalar üsüp jitken, ni arada yigit bulup elgergenler. Bine bugün gayle kıralar. Özümnің de mine eligine, bugüne kiyavga çıqqanı köp, kelin bulup çıkan köp hatirimde. Yaşligimiz bik matur ozdu, bik baxıtlıyız, bik matur yaşadık. Indi ılgaygan kiribizde de ya Rabbi sağlık, selametlik bilen, balalarımız, ınıklarımız bilen, dostlarımız, tuğanlarımız, görüşlerimiz, avuldaşlarımız bilen matur edip yaşarga nasip etsin ya Rabbi Xudayım. Onlarımızın da bəxtləri olsun. Allah şuşu yakta matur dünyalarda şatlanıp, kuvanıp yaşasınlar. Ya Rabbi Xudayım Allah'ım. Ey Allah'ım, elini hislerine birip, uylarga birilip, balalarda kayda durganlar bit. Oğlum, Emir, hayalisin. Eydeli var karab kireli oğlum, barali. Oğlum barali karab kireli. Көрмейем екен аны дауабайларын. Бар қарайлы, бар, eyde. Eyde oğlum. Ha bu kızım subhanallah bik batur bolgan yarar. Eyde mele güzel ezirlerin keskerlerin. Eyde koy. Hazır ne sağ elini emini civerdim o. Eyde. Nihal sor. Yara kızım yara. Bar şul bar kavşayım kızım kavşayım. Bilmeyeyim. Para kızarı var kızım para. Şevket. Eyde. Ey Şevket bağırım kayet. Bağır keyif miydi? Ey özümde yaratıp çıktım. Kuvanıp çıktım, yaratıp çıktım. Eyde kelinimiz de şulay yaratıp. Olumlu ılılıklap yaratıp kelsin ya Rabbi Xudayım. Батыр костюмдарын кийип жаткан экен, шуга көрө Ya. исламий батырын кийгенсиң. Iya. Гары әти, сиз әзир? Әзір. Инде кийлим менен кошуласыз калды. Hazır mı? Emrini civerdik. Eydük. Ulan konaklar eydegiz, rahimetigiz balalarım. Qadağılarım kelgenler rahmet baragzada eydegiz. Türge uzuz, eydegiz kayı. Ey, isemisiz balalar eydegiz konaklar. Subhanallah. Eydegiz. Ulan, sine başlayın. Yana hediyelerine itaat edin oğlum. İhtiramlı bu, yardımcıl bu, hürmetle ılıklar. Kızım sen akaptıran, ya Rabbi Xudayım Allah'ım. Demli dilli bu, mihribanlı şefkatli bu, sabır bu, bəxet alıp gel bizge ya Rabbi Xudayım Allah'ım. Eyde da, mine bu kuvaysında kaptırın. İyi şu, eyde. İyi. Eyde diyelim sen baş bulayım. Zor edip kap, dilin davuk etme. Eyde koyarız. Eyde. Ey subhanallah, kunaklar nimatur subhanallah. Ey kızım, aklıq, bəxət alıp gel, şartlıq alıp gel bizə, rəhmət. Benim de sizge dileklerim var kızım. Oğlum, benim özümden şeğerim var sizge atab. Men şoşa nikah künegizge bağışlap, sizge mine şoşanday şeğer, nasihat bolup barsın sizge. Şunu çıkardım, özümde yakladım ben, endi men okupta gidermem.
Nikahlangan gününüzden başlap hiç kine de gafil bulmağız. Ey Allah'ım özüm sigen, halkım sigen bala vardı bildir bir Allah'ım yastırağız. Nikahlangan gününüzden başlap baklık bile yaşay başlağız. Yeşlik, divanalık, yalgış fikirlerinizni başınızdan çıkarıp taşlağız. Nikahlangan gününüzden başlap ata-ana bolunu iste tutarız. Ata-ana bolu bek zor isim, şol isimge layık bulağız. Bala terbiyelevçi yekli anağa, ağır işlerini de bilmegiz. Başınızını divanağa salıp, gaybet sile bilmegiz. Bala terbiyelevçi yekli ananı bırçılarga doçar etmegiz. Balağız ahlaksız bolup tuvar, ana jengil көрmegiz. Bala terbiyelevçi yekli ana, isip kişinin tamçısını içmegiz. Her vakitta zikir bilen girip, bir Allah'tan estegiz. Tudurgan gününüzden isim koyu için azan, kavmet eytigiz. Candan ayrıldı bir hikmetini hikmetti, bir Allah'tan sırağız. Ağuzu bismillah bilen tağam bile başlağız. Dünya ahiret şefaati bolsaydı bu balam deyip, bir Allah'tan sırağız. İsimi cisimine jetsin deyip matur isim koyarız. Kur'an bilengine vaazlensin, sizning bebi tuyarız. Tili açıla başlağız, kışka süreler ilet, katılık bile iletme. İlet, yakşılık bile ilet. 3 yaşından 7 yaşga kadar namaz retlerini ilet. Allah bizge şolay kuşkan balam deyip, matur itip ilet. 7 yaşdan 10 yaşına kadar her bir farzların tanıp, g'ilim ilet, hüner ilet, yermezsiz sınırak giyip. 10 yaşından 16'ga kadar ırıp soğup iletsen de hakkın var. Allah'ın buyruqlarını tapşırsan, bolarsın ziyikli yar. Dünya bizge sınav yırtığına, kelgen biz bu dünyaga, Allah'ını tanıp g'ibadetni kılarga, bir bendeçiligimizni ko'rsatib, bir Allah qağına buysunırga. Allah yerden bilsin bala terbiyelevçiге, tabuçıgı, hem balаны terbiyelevçiге, terbiyeli bala bolsun deyip ata-anaga мәңгіге. Bu bileklerimle saklağız, özünüzde balalarınıza okuyup көрсөтүрсүз. Endi mine bugün sizin şunday şatlıklı, matur gününüz, nikah gününüz. Siz endi bugün Allah Teala karşında er bilen hatın bulup, Allah Teala aldında ömürge birge bolarga söz bildiniz. Sizge sağ selamet bulunuz. Ya Rabbi Gılayın matur ettirip yerdiniz, matur etip kavuştunuz, matur etip durunuz. Hem birbirinizin kadrini biliniz, kadrini saklağız. Tegizlik bilen ömür etiniz. Biz de bebelerimiz bilen kuvandırırız. Şoşun negizimizde şadlanıp, kuvanıp, matur etip yaşayıp. Rahim etiniz, eydeniz balalar, türge uzunuz, mecliske. Eydiniz. İstemsiz, hürmetli konaklar, hürmetli jüri. Bana yanlardan tağın ilengen şekilde buldum. Kiçegisi kişke hatlı şuşu sahnaga menimni bilmegeniyim. Avuldaşlar, malatsi rahmet. Niyeti, menden sizge kichkina yana bo'lak beresim keladi. Hürmetli tomoshachilar, mine biz eligine ko'rib ketdik. Tip negizga tishgan kelin bilan kuyovini qaradik. Hem elbette tip negizde demek turmush devam etadigan so'z. Bugun indanda girilib turmush yurdi. Bugun indanda balalar tavushlari kelajakda unuqlar tavushlaridan yangrab turacak.
Әгәр дә шушы тавышлар бетмәсә, шушы тормыш дәвам итсә, димәк, бу нигездә Алатау җирлегендәге Шакировлар нигезидә озын гомерле, мәртәбәле, бәхетле, тигез, таза нәсел булып калыр һәм бәхетле нигез булыр дигән өметтә калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Әле аның дәвамы бар икән, рәхим итегез, без рәхәтләнеп карыйбыз. Әйдәгез. Assalamu alaikum qadrli rayondaşlar. Biz sizga tuğan yurtibizning ko'rkam ham ko'ngilli yılalarının birsin kelin tushirib ko'rsatib ketdik. Şol yıla bilan yurtibizga xayr nasl yangi sug'ish kirdi. Har bir yosh kelin ani yashirdi, ama yemizdi. Yangi oila tuğu bilan balalar tuğa. Alar tuğan yurtning tuğan elning kelajagi bizning tuğan yurtibizning tarixida aning kelajagini qayg'urtib yashagan Demin o'g'li Faziljondan boshlanadi. Orta Alak avulunda Demin oğlu Fazılcan bilen Ayşe'nin birden bir oğulları doğar. Ama Şakir ismen bileler. O özünün tırışlığın, umanlığı bilen, okumuşluğu bilen dam tutar. Zor olmuşlarga erişe komünist olar. Orta Alak'ın may zavodunda direktör olur işi. Sonra Dubiyazda çiftli bir siyatili bular. Şakir özünün tırmışın sulabaş kızı Nadibe bilen beyli. Yaş kızını barlık yılaların üpkerip tuğan yurtta gelini tüpçüleri. Hem yağa matur tırmış başlanır. Gayrede 5 bala tuğar. Lakin soğuş başlanır. 41. yılda Fazılcan oğlu Şakir'ni soğuş kalarlar. Ol afetçi bulup hizmet eder, hem 43. yılda habersiz yoğalar. Nağime evi şoşa ağır yıllarda 5 balanı bir özü ayakka bastırır. Bu yurtqa bir bıraqlı gelinler çalışır. İlk birinci Tahir bula. O bala çaqdan bir işçin, bilimli hem ihtiram halaylı kişi bula. Olub avulunun en matur kızı, ısın tılımlı Samyanı gelin edip çileler. Tahir ılı bala bularak tüp yurttan köçünü cayın izleyip, hem alar ikisi birge yana yurt diziler. Yana yurtta Tahircan bile Samyanın gailesinde bir matur, sağ selamet iş kız hem Şevket isimli malay doğar. Tahircan kalkozun aldığını traktoristi olar. Anın torada gazettelerde de yazgan yazmalar saklanıp kalgan, özünün akıllı hem ziyreklik bilen ayrılıp durgan, barlık avul halkı anın yerdencil bulganın, hürmet etken hem hazırda islerine çüreler. Lakin anın ömrü bik irte ezilir. Saniye eni ıslah şölbeylevçi bular. Anın işleri bugün günde de yekker itip saklıyız. Bizge anıklarına, tuğanlarına, balalarına matur iyıqlaşlar, biyeliler beyler, özünün kungul cılısını kırtıp yaşadı. Bir minutunda sarıp etmişe namazlarını okup balalarımızı terbiyeleşti. Alanın oğulları Şevket'te balacaktan etisinden traktör ıstalığına ilendi. 3 yıl Dengiri'de armiya saflarında hizmet etti. Avulga qaytqaç Dubiyaz kızı Remsiyeni gelin. Bu Remsiye men bulam endi. Bizim iki oğlumuz tuğa. Ilı oğlumuz insaf, gailesi bilen Kazan'da yaşayıp, ılık gelinimiz ilgili oktuğucu Mamatüş rayonundan gaile uçağın kaygırtıp, tem-tımlar üstü ezirlep balalarının geleceğini kaygırtıp yaşayıp. Alarının bir matur, kızları Zile hem oğulları Emil Üsüp ile. Tepçik oğlumuz Enes ilenip bizge güzel isimli kızını alıp kaydı. Alarının Seydaş isimli oğulları Üsüp ile bir konuyu, bir matur bala. Mine, ine kızım. Yani biz bir zor tatu gaile bulup yaşayız. Etiyeniler bik ungan, alar fermerlik bilen şıgılaneler. Eti gımır boyu okutuşu, kol ustazı, kişilikli, yardımcı. Yani biz Muhammediye medresesinde bile valla, matur güller, temli yaşayışalar istire. Bizni temli kamır rizıkları bilen silaptıra. Bu yurt tarikka bik bay. Anda tırış hem kurkem gadatlı etiyeniler, ebi babaylar özünün kişilerin koyganlar. Biz bu yurtni saklap, anın matur tarixina tap salmışa, yılaların saklap kalıp zor gaile bulup yaşırga tiyiş. Hem bugün de bizning bilen bu zalga kelgan tuğanlarımız bilen bayramlarimizni, yılalarimizni o'tkazib yaşaymiz.
Безнең Урта Алат авылында кадерләп, туган йортны саклап калучы яшь гаиләләр бик күп. Авыл яшьләре туган йортлары өчен генә түгел, бөтен авыл өчен җан аталар. Шуңа да авылыбыз елдан-ел ямьләнеп тора. Авылыбызда ферма төзелде, мәктәп белән балалар бакчасының төзелгәнен көтәбез. Бу зур үзгәрешләр туган йортка төшкән яшь киленнәрнең авылда калуына тагын бер этәргеч булачак. Кайда гына булсак та, әби-балаларыбызның кендек каны тамган изге йортыбызны онытмыйк. Һәм бүгенге чыгышыбызны Габдулла Тукайның Туган йорт исемле шигыре белән тәмамлап китәсе килгән иде. И туган йорт, и газиз йорт, иман нуры ингән йорт, сабый чактан җанны назлап, туган телем, туган йорт. Читләр түгел, үземнең әткәм салган йорт. Кайда гына яшәсәм дә сагынып кайткан туган йорт. Аз гына да аерылсам мин, кала күңелем тулып, җанымда син мәңге шулай калырсың һәйкәл булып. И туган йорт, и газиз йорт, ата-бабамның йорты. Тәрәзәңдә ут сүнмәсен, һәм балкып тарсын якты. И туган йорт, и газиз йорт. Менә шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, безнең каршыда Алап авыл җирлегеннән Шакировлар гаиләсе һәм аларның без бик матурлыгын әйттереп, иҗатлары һәм нигез тарихлары белән таныштык. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар сезгә. Бүген безнең гаиләләргә үзләренең аерым билгеләрен куеп баручы жюри әгъзалары белән сезне таныштырып китәргә рөхсәт итегез. Иң беренчеләрдән булып, Биектау муниципаль районы хакимиятенең беренче урынбасары Шакиров Әнәс Шәүкәт улы, башкарма комитет рәисенең беренче урынбасары Ринат Сабирҗанов, район мәдәният бүлеге начальнигы Лилия Бурханова һәм ветераннар советы рәисе, шулай ук Туган як музееның директоры Билал Салах улы һәм безнең китапханәдән. Шулай итеп, бик зур рәхмәт сезгә, безнең эшебезгә дөрес гына бәя бирсез дип, чираттагы гаиләне сезнең каршыгызга чакырам. Каршы алыгыз, чык авыл җирлегеннән безнең гаиләләр.
Çeşitli kavul jirleymen kelgen gayle özünün çıkışın şuşunu bilen tamamladı. Elbette zor alkışlar alar için. Çirattagı gayleni sizge yığılan eten, ben beri ol jirleyinden kelgen Galiyev Mansur abi bilen Galiyeva Münevvera apa gaylesi. Halkım minen bek bırınғы zamanlardan kile тұрған зор тарихлы ғалым. Өзінің тамырларын бары тек тұрған чешмегіне білмей деген еттім, әр миллетке тұрғы келе тұрған сөздер. Әмесіңні, ұруны білмеу, бұл өзіңні де, ғайлеңні де, туған негізіңді де білмеу әтейін. Ирақтарға жейілген кең дала, далаларда жейесі, далаларда язмышлар сынала. Бейік татарымның язмышы шушы далалар білен бәйлі. Отырақ тұрмышына ұшаға барған татарлар кең жаһанның қайсы тіректеріне келіп шықмағанларда қайсы жерлердегіне ғымыр етмегенлер. Изге жерін мың зар білен ешесе де ғұрыр башын имеген. Бейік ханнар нәсілін дәуам етіп, изге жеріне күлгенлер, зор шәһәр тізегенлер. Кирмен құрып ешеп, келген ғасырларда мәңге қалған. Ләкин аның рухы бігілмеген, әлі де еші. Чөнки әр милләтке жерден негіз тамыра керек. Бисмилла айтып бабалар, мұнда негіз салғандар, бәғатлы ешесінлер деп бізге дұға қылғандар. Дұғалары қабыл болған, ауыл барлыққа келген. Қалын-қалын урманлары, чылдыра баққан инеш елғалары білән, ғырурлана алмасы да, туған түбәк, йорты шауылы өзінің от ереклі, батыр ол қызлары білән ғырурлана. Бірді туып өсіп, барлық ұлмыш ғымырларын туған түбәгіне бағыштаған ғайлелер бізде бек көп. Алар үшін туған негіз, туған йорт түшінчесі зор мәғнәге ие. Алар шушы негізде тұрмыш тұрып, балалар өстіріп, ұнықлар, әмінде қазір қатты тұрынлар да тәрбиелешіп ешілер. Құрметті тамашачылар, бүгін біздің Бейік Таутығы студиясында зор ұшырашу, шындай ғайлелердің бірісі Галиев Мансур abi білен Галиева Мünеввера апа нәсіллері білен ұшырашу бізде. Туған негіз, туған жер, туған ауыл, нейді зор мәғінәге ие сөздер. Бұл менің де, сенің де, сізнің де язмыш. Қазір әйдегіз қонақтар білен танышып, рахим етіп қаршалығыз, міне біздің қаршыда йорт қожасы Мансур абай йортташ егеті. Аның жамағаты Мünеввера апа Ешібүзен районында туып өскен қыз. 1958 жылны алар қауышалар, әміне бүгінгісі күнге қадар алар матур парлар болып, бәғітлі қартлар болып, ешеулерін дәуам етіп, 5 балаға жан еңдіріп, дүнияға тудырғанлар. Түп негізде өткен бала чағын, кім сағынмай екен қатырлап, балалары өскен туған ертіні әткей, әнкей еші қадірлеп.
Mansur abi, менә карапа. Бүгенге көндә сез иң бәхетле гаилә. Чөнки үзегез исән иминсез. Балалар, оныклар яныгызда тәгәрәшеп йөри. Бәхетле булу өчен адәм баласына күп тә кирәкми. Шулай бит. Сез әле шушы араларда зур түгәрәк датыгызны билгеләп уздыгыз. 60 ел бер-берегезгә терәк булып, балаларга үрнәк, әти-әни булып яшисез. Ходай биргән гомерләрне матур гына итеп яшәп бетерергә ястын иде дә. Һәм әлбәттә инде сезнең бу бәйрәмегезне безнең район ЗАГС бүлеге начальнигы да уртаклашырга тиеш иде. Килде микән? Рәхим итегез, сүз Нурсизә Насыйховнага. Хәерле көн. Безнең районда 60 ел бергә яшәгән гаиләләр күп түгел, ләкин алар бар. Менә шуларның берсе Галиевлар гаиләсе. Без аларны бриллиант туйлары белән котлыйбыз. Әлдә киләчәк гомерләрен бергә яшәсеннәр. Гаилә ныклыгын саклагыз, яшьләр өчен үрнәк булыгыз. Балаларыгызның игелекләрен күреп, аларның кадер-хөрмәтендә яшәгез. Мин сезне районның ЗАГС бүлеге исеменнән котлыйм. Mansur abi, әйтегез әле. Сез инде менә мин әйтеп киттем, 5 бала тәрбияләп үстердегез. Һәм менә шушы 5 баладан сез ничә оныклар бар? 13. Охо, 13. Ә инде менә шушы оныкларның да оныкчыклары бар дип әйтеп киттем. Алар ничә икән? 16. Субханалла, машалла, бик рәхмәт. Һәм яңадан Mansur abi берне оныттык бит әле. Менә әле генә бүген генә дөньяга килгән. 12-нче туранда белән без Mansur abi белән Арапаны тәбрик итәбез. Оныкларның балалары 12-нче бит алар. Һәм менә шушы төп нигездә әйтеп киткәнемчә, Галиевләрнең төп нигезләре дөрестән дә бик бәхетле, таза, матур нигез. Мөгаен ди Mansur abi балалар турында сөйләгәндә, безнең нигезгә без 79 елда бу яңа йорт нигезне яңартып, яңа салып кирдек ди. Һәм әллә шул вакытта безнең бала башы күмелеп калды икән дип тә шаяртып сөйләшергә ярата ул. Күреп торасыз, алар бүгенге көндә без исәпләп чыгардык алар белән. 47 кешегә җыелалар. Ләкин шундый мәшәкатьле заманда яшибез. Аның бары тик читтән бер генә бүген аларның туган көннәренә, менә шушындай юбилейлы датлы көннәренә туры килделәр. Менә аларның балалары, оныклары. Ә хәзер менә сүзне бирәсем килә минем инде хәзер абый урынына калган Гомәр әйдә, рәхим ит. Mansur abi белән әтиең белән әниең турында бер-ике генә сүз әйтеп китәле. Әти белән әни турында нинди сүз әйтергә була инде. Аларга бик зур рәхмәт. Безнең һәммәбезне тигез итеп, матур итеп үстерделәр, тормыш иттеләр. Бик зур рәхмәт шул.
Менә инде Гомәрнең кызы анагы белән һәм кызы Гөлназ уларга бирәбез. Әйдәгез әле Гөлназ, сүз сезгә. Гүзәлия кил балам минем яныма. Гүзәлия. Сәлемсез барыгызга да дәванем, дәватием. Сез Йортыш авылында иң үрнәк гаилә. Мин бик шатмын сезнең аныгыз булганга. Рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Без һәр вакытта сезнең юл белән барырбыз. Һәм үземнең кулдан ясалган кичкенә генә безнең гаиләбезнең шәҗәрәсен сезгә тапшырам. Бәйрәмегез белән. Бергә булып, һәр вакытта шушындый гаилә булып, зур булып, дәвам итү сезгә озын сәламәтлек, озын гомер телим. Бәйрәмегез белән. Инде анаклар белән эшне башлаганбыз икән, анаклар белән эшне дәвам иттек. 4 анак рәхим итегез әле, килегез әле минем яныма. Иркә, Әлфисләр, кемнәр анда идегез әле? Менә алар менә 17 Туранның 4-се безнең каршыда басып тора инде. Хәзер сүзне аларга бирәбез. Әйдәгез. Annemden annesi abim bulan beni abimle tugule umin tavanimde. İbadet işleri ul taraf kuya urep çıstalıkka eğrenem minde alardan körep. Жылы ıyık beyli bizge kız jitkech. Min de angar bulekler alar minizge jitkech. Çıstalıkka eğrenem men alardan körep. Temli aşlar pişire, matur gülleri üstire. İyimizden nur ul, barabızdan ılı ul. Зур рәхмәт балалар, бик рәхмәт. Менә аларны хөрмәтләгәч үзегезне дә шулай итеп хөрмәтләргә. Рәхмәт, утырыгыз. Менә күреп торабыз мониторда, экранда безнең Галиевләрнең нәселләрен күреп торабыз инде без аларның менә монда фоторәсемнәрен һәм бүгенге көндә Мансур абый белән Менәүвәр апа төп нигездә яшәүләрен дәвам итәләр. Шушы нигездә алар белән бергә олы киленнәре Радиләдә яшәп ята һәм безнең Радиләбез бүген бездә шулай ук кунакта, әтиәнисен хөрмәтләп, эшеннән килде, вакыт тапты. Бик зур рәхмәт сезгә, Радилә ханым. Менә мин Мансур абыйдан сораган вакытта ничә анакның ничә баласы бар яңадан дигәч, ул 16+1 диде. Менә шушы +1, шушы Радиләнең төпчегене кыбылайынды ул. Радилә үзе дә кайнатасы кебек, шушы нигездә 4 бала тауып үстергән хатын ул, ире Зөфәр белән, ләкин тормыш бернидә кысаларга сыймый торган эшләр дә эшләп куя. Ләкин гомере кыска булды Зөфәрнең, ул безнең арада юк, ләкин рухы белән ул бүген безнең арада дип беләбез. Һәм менә төп нигезгә килен булып төшкән Радиләнең бүгенге көндә дә нак кайнанасы төсле бөтен килендәшләре арасында дәрәҗәсе бар. Аңар туган ба дип зурлап, хөрмәтләп төшәләр һәм аны әлбәттә төп нигезнең булачак хуҗасы дип күрәләр. Бик зур рәхмәт, Радилә. Бәлки әтиәнең теләкләрен, сүзләрен бардыр, Радилә, бер-ике генә сүз. Әтиәне белән без 31 ел гомер иттек. Мин аларга бик рәхмәтле. Моннан соң да шулай яшәгәнсез. Амин, амин, шулай булсын, шулай булсын. Әнә теге чәчәк кемнеке икән ул? Авыл халкы шулай инде ул. Жер җимертеп эшләргә армый да, талмый да, оялмый да, тартынмый да. Әмма ләкин кеше алдына чыгарга, үзен күрсәтергә нишләп тырыяла. Менә шундый матур чәчәкләр сезгә, хөрмәтле Менәүвәр апа һәм Мансур абый. Әй нигезем, синнән күпме балаң аваз салды, күпме балаң бүген
киң җиһанга таралды. Хөрмәтле тамашачылар, без сезнең белән бик матур мизгелләр кичердек. Төп нигезнең туган йортның мөһимлеге турында сөйләштек. Очрашуыбызны яңаклап, әткәй исән бергә чакта төп нигездә дөнья түгәрәк. Озак еллар әле туган йортта яшәсеннәр иде дип бергәләп әйтәсе килә. Онытырга мөмкин түгел әти-әнине, онытырга мөмкин түгел туган авылны, онытырга мөмкин түгел төп нигезне, онытырга мөмкин түгел төп йортны. Чыпчыктар, Нигъматуллиннар дейт. Бізді бик зур рәхмәт, төшеп залга утыра аласыз, урыннарыгыздан атырыгыз. Ә безнең хәзер кыска гына вакыт арасында жюри үзенең эшен эшли тора. Hürmetli dostlar, bugünkü beyramda katnaşıcı ailelerge şın yüreklim işinden çıkan sözlerini eytesek ile ne işin degende bir neçe güne aile bu konkurska zor ümitler bağlanan idik, lakin konkurs uyuştu. Әзірленген ғайлелер бар, бүгінгі күнде келе алмай қалғандар да бар. Біз бұл конкурсны, бұл проектны нашар деп ойламайбыз. Бик әйбәт фикірде бізге бұл идеяны Қалфақ жәмғияты жетекшісі Гүлсина Шафиковна жеткерді. Біздің өзімізге де ашады, біз мұңа әзірлендік. Һәм бұл давамlı болыр деп, кіз күні тағын біздің әлі қалған ауыл жерліктері, біздің районда 122 ауыл бар, 122 ауылдан бірер өрнек ғайлегіне шықса да, әлі біз бұны 5 жылға да давам ете аламыз. Бірінші қимақ тиерлі болады дегендей, тиерлі болмасын енді. Мына әзірленіп, бүтін ұнықларыңыз, ұнықчықларыңыз, әбейсі, бабайсы, бүтін ғайлегіз білен тұрышып, әзірленген үшін сізге бек зор рахмет. Ол бейт мына тек тұрғанда көршіге әйбір сырға кіргенде де әзірек тартсынасын, қаушысын, әмінді биіктау сәхнесіне, зор сәхнеге кіші алдына шығып, шындай матур еттіріп, шығыш жасарға өзіңі көрсету, бек зор ереклілік, бек зор дәреже, бізден сізге хürmet һәм рәхмәт. Менә бу идеяны биргән һәм безнең инде берничә ел дәвамында Аккалфакны җитәкләгән Гөлсинә апа Шакирны сәхнәгә чакырасым килә. Аның менә авыллар сайын, мәктәпләр сайын, клублар сайын, хәйрия концертлары, менә буыннар тәрбиясе, ул менә тәрбиянең бер чыганагы бит инде. Аның әле алда тагын бик күп шундый тыжыра сәйверләре бик күп. Biz sizge pek zor rahmetlimiz. Bizge anda işmalar bek gerek. Sizge şın köngülden mene rahmet katı jitkiresi kiyleyini tapşırabız. Eli olay mene köngül sizge 3 tane eşimizde var. Sizden koymekler kuvaydı bek hazır. Siz Akkalfaklarınızdan cevaplarınızı tükler bizge haman iş koşup yerigiz değil mi? Bek zor rahmet sizge alkışlar biti geldi. Hürmetli җитәкчеләр, барыгызга да бик зур рәхмәт. Эшебезне дөрес итеп бәяли белгәнегезгә. Һәм нинди генә йомыш белән каршыгызга, үтенеч белән кирсәм дә, беркайчан аяк астына салмыйсыз. Җирен җиткереп тыңлап торасыз да, тиешле фикерегезне әйтеп узатасыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәм бердәм булып эшләргә, сезнең шикелле коллектив барында, сезнең ише җитәкчеләр барында эшләргә бик җиңел, бик зур рәхмәт сезгә. Хәзер инде bugün indi bәйге булган җиңүчеләр дә бар. Җиңүчеләрне сумбурны булса да мин Алла барлап әйтеп торам. Икенче урында безнең Чыпчык авылыннан Нигъматуллиннар гаиләсе. Рәхмәтлегез. Сез чынлыкта жизни белән балдызма, ир белән хатынма дигәндәй. Секрет. Наши бор секрет. Bir yıl indi sekret. Subhanallah. Hammalık yiyiz sizge. Çöpçekte hazır nesne diysen de olayım da 10 yıldan alıp alalım. Yarar. Başkası razbilatsıyla bir de gelsin ki 4 yılın hayatlayansızlar. Hem indi bizning birinchi o'ringa
Урталаттан Шакировлар гаиләсе лайык булды. Гаиләләре бик зур икән, бик шәп. Электр итартқысы, аларның маллары бар. Үзегездә әкемләр олаясыз тешләр кимер, кечкенә балаларга да бик файдалы. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Һәм инде Мәмдәлдән безнең Галиевләр гаиләсе, бер дә Шакировлар гаиләсеннән кимчелек белән дә аерылмады. Үзләренең чыгышлары белән дә алар да лаеклы беренче урынга лаек булды. Ике гаиләдә саф татар гаиләсе менә дигән нигезле, төпле, аларга саулык, сәламәтлек телибез. Кая безнең? Кемнән чыга? Аның bir үзенә генә авырула, иттап кызмаларына үзегезгә. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Бу очрашулар соңгысы булмасын. Ходай саулыкларыңызны бирсен, исән-сау кайтып җитегез, киләсе очрашуларга кадәр. Рәхмәт. Рәхмәт кушып.